Халкыбыз тырыш, уңган һәм элек-электән үзенең яшәү шартларын һәр даим яхшыртырга омтылып яши. Үзе өчен генә түгел, туган тумачасында күршесен дә кайгыртып яшәргә гадәтләнгән. Арча районы Үгез Елга авылында яшәүче Мөкәррәмә Габделгабит кызы Садриева да шундыйлардан. Бүген ул Казанда яшәсә дә, туган авылында чишмә төзетте. Тау астына төшеп, көянтәләп су ташучы халык хәзер Мөкәррәмә апага рәхмәтләрен әйтеп туя алмый. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Нәк Казан артында бардыр бер авыл, кырлай диләр. Җырлаганда кей өчен тавыклары җырлай диләр. Тукай яклары, Арча яклары буйлап сәяхәтебез Үгез Елга авылына алып килде. Арча кадәр генә буйлы, олы йөрәкле Мөкәррәмә апа Габделгабит кызы Садриева бөтен авыл халкын җыйды. Үзенең хәләл кеше белән төзеткән яңа чишмә аның исемен йөртәчәк. Хәзер ерак чишмәгә йөрүләрне онытырга да була дигән сүз. Балаларым бик тәртипле. Мине bütün бакчаларымнан да ашаталар исте. Үзем дә бик тырыш булдым инде. Аллага шөкер. Минем ашарга китми, бер квартирага гына китәле. Акча җыелып бара, пенсия кенәгәсендә. Менә шуның белән бу ни акчам менде инде. Булды инде, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Авылны чишмәле итү күптәнге хыялым иде ди изге күңелле Мөкәррәмә апа. Шушы вәзиренем мине, энем дип әйтәсем килә минем аңа. Ул минем ышанычымны шул кадәр итеп аклаган, шундый мотор иттереп, менә ничек шул кадәр мотор иттереп, мин теләгәнчә итеп ясаган бит ул аны. Үгез Елга авылы Арча районында иң кечкенә авылларның берседер. Монда безнең 22 хуҗалык бар, 78 кеше яши инде. Авыл инде чын авыл тормышы белән яшәп ята, үзебезнең агрофирмада эшчеләр эшли инде. Алык инде үзенең йорт җирен моторлы инде карый, терлек асрый күпләп инде, шуның инде артык продукцияны тапшырып, шуның белән тормыш күрә инде. Авыл халкы рәхәтләнеп концерт тыңлаган арада без өлкәннәрдән Сала тарихы турында сораштырдык. Точно ялын әйтеп булмый, бу безнең авыл халкы Әлмәт районы ягыннан күчеп килгән дигән фараз бар инде. Моны авыл советы инасында шундый бер язу укыганым бар иде. Әлмәт ягында да Шушма дигән җылга бар. Монда да килгән Шушя халкы шул исемне кушканнар инде. Шугай дип фаразлыйбыз инде. Сөйләшүләребез дә, телләребез дә нәкъ Әлмәт районының шикелле. Шөкер, буыннан буынга күчеп баручы тарихны бүген картлар саклый. Әмма авылның килеп чыгышын ныклап, тирәнтен өйрәнәсе бар әле. Хайванны күп асраганнар, бай ишек алды дип, шунда үгезләрне күп тотканнар дип, шуннан хайван аркасында чыккан исем дип фаразлыйбыз инде. Точно төгәл иттереп кенә әйтә торган ни түгел, бар җирләре шулай дип әйтәләр инде. Борынгы каберлекләр бар, аны инде килеп менә изгеләр шишмәсе дип безнең абилар тау өстенә менеп тә укып йөриләр. Аны килеп тикшереп тә киттеләр. Язуын шын иттереп аңлап нитә алган кеше юк. Бийек Ватан сугышына кадәр Үгез Елга чагыштырмача зур авыл булган. 72 хуҗалык исәпләнгән ди Максут ага. Сугыштан соң авыл әкренләп тарала башлый. Халык бәхет эзләп зур шәһәрләргә омтыла, кендек каны тамган туган туфракка кайтып, хатирәләрне яңарттылар. Монда балаша күп иде, гирлеләр. Монда юл булмаса да пычрак булса, яңгыр явашыннан шул яңгырларны чәчрәтеп, уйнап үстек. Мәчетне сүтеп, мәктәп салдылар. Мәктәптән соң булды клуб. Хәзер ул тәрәзәләр юк, ни хәзер үзе зимер хәлдә, менә шул әле буралары шул элекке 100 ничә ел Максут? 1840 елны ачылган ни булган. Әйе, бүгенге көндә тормыш шартлары яхшы. Кайтып торсыннар гына ди Мөкәррәмә апа да. Балалар китмеш авыл яшәсен, мәсәлдә дә булсыннар иде. Ярабби, бар нәрсәдә яшелгә күмелсен менә. Дөрестән дә татар милләте элек-электән матурлыкка омтылган. Үз кулы белән гүзәллекне тудыра белгән. Яңа чишмә сусауны басучы изге урыннарның берсе генә түгел. Балаларны, киләчәк буынны матурлык үрнәге белән тәрбияләү ысулы да. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Үгез Елга авылы, Арча районы.